Шаян ТВ каналы балаларны кичкенедән татарча уйларга сөйләшергә өйрәтә. Бу уңайдан Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган Балачак җыры бәйгесе аерым игътибарга лаек. Балачак җыры 2021 бәйрәмен безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Бәйрәм урамнан ук башланды. Кунакларны Шаян ТВ үзенең ишек алдында балалар сабантуе күренешләре белән каршы алды. Уйнадылар, көлделәр, җырладылар, биеделәр дигәндәй, кашыкка йомырка куеп та чаптылар. Күз бәйләп үзеңә бүләк кисеп алу дисеңме? Көрәш мәйданчыгында да көч сынашулар, барысы да шатлык билгесе. Ишек алды мәйданчыгы көр килде. Киләчәктә әлеге балаларны татар халкының горурлыгы булган зур сабантуй мәйданнарында да күрергә насип булсын. Bu şundan da bəyirəm, çünki balalar bizim kələcəyimiz. Bir oxutucu olaraq buna indi muzika өлkəsində mənə qalsa bizim kələcəyimiz tatar sənəti kim qolunda bular? Mənə şuşular qolunda bular. Быел Балачак җыры 2021 бәйгесенә 110 җыр килде. Бу узган елгыдан 2 тапкырга күбрәк. Иң яшь катнашучыга 23 яшь булса, иң өлкәненә 90 яшь. Профессиональ композиторлар, танылган шагыйрьләр белән бер рәттән бәйгедә үзешчәннәр дә катнашты. Арада төрле һөнәр ияләре бар. Табиблар, укытучылар, фән эшлеклеләре, тәрбиячеләр һәм башкалар. Катнашучыларның географиясе дә киң. Үз иҗат җимешләрен Татарстан гына түгел, Мәскәү, Чиләбе өлкәсе, Башкортстан, Удмуртия, Чувашиядә яшәүче милләттәшләребез дә җибәрде. Мындай бәйгеләрнең кирәклегенә һич шигем юк. Бик кирәк, чөнки балаларга нәкъмаларның шушы әле күңелләренә тормыш тузаны кунмаган вакытта сеңдереп калсак, әти-әниләребезнең телен, татар телебезне. Ул телләрне гомер буе озатып барачак, аннан соң шуңа күрә менә нәкъ балалардан, яшьләрдән тотыну бик мөһим. Беренче бәйгедә дә бик матур җырлар сөйләнгән иде. Менә әлегесендә дә биредә инде 110-нан артык менә җыр сөйләнеп калды бит алар арасында. Бик матурлары, бик яхшылары бардыр. Югыйсә 5-не генә түгел, күбрәкне билгеләп тә булган булыр җиңүчеләрне. Менә Илшат Юнусович әйтте бит инде, безнең әле балалар радиосы булачак дип. Гомумән без үзебезнең эфирны татар җырлары белән, Балачак җырлары белән күбрәк тыңлана торган, яратыла торган җырлар белән тутырсак, ул безнең күңелебезгә тирәнрәк керәчәк. Киләчәктә дә андый проектларны, андый тәкъдимнәребез хуплаячакбыз һәм булышачакбыз һичшиксез. Ул безнең файдага, телебез файдасына, халкыбыз файдасына. Әйтеп үтү урынлы булыр. Узган ел үткәрелгән бәйгедә 5 җыр җиңүче дип табылды. Аларның барысына да заманча аранжировка ясалды, сыйфатлы видеоклиплар төшерелде. Җырларны Казан Нуры халык уен кораллары оркестры, Малайлар капелласы хоры белән берлектә Сәйлән фестивале җиңүчеләре башкарды. Җырларның тексты һәм ноталары Көмеш кыңгырау газетасы Сабантуй журналында урын алды. Бүгенге көндә әлеге җырлар балалар да яратып башкара. Сәйлән фестивале моңа ачык дәлил. Барлык җырлар республикабызның музыка мәктәпләренә дә таратылды. Без бу бәйгене башлаганда без күп кенә архивларда казындык, карадык. Бер заманны күренә татар, яңа татар балалар өчен җырлар аз. Искеләр күп теге борынгы заманда язылган. Хәзер бит балалар да үзгәрде, ритмнар да үзгәрде, музыкасы да үзгәрде. Һәм алар бөтенләй икенче кешеләр хәзер. Аларга икенче ритмнар кирәк, икенче мелодиялар кирәк. Шуңа күрә бу бәйгә килеп тә чыкты. Менә бик зур рәхмәт безгә булыштылар, Госсовет булышты, Марат Готыч булышты. Һәм тагын бер әйтәсем килә, безнең хәзер зур максат алдыбызда. Безгә татар балалар радиосын эшләргә куштылар. Анда тәүлек буенча эшли торган 24 сәгатьлек радиога 300-дән артык җыр кирәк көн сайын. Күрәсезме әле безгә күпме җыр кирәк булачак. 300 җыр көн сайын айына 9000 һәм киттек шутларга күпме җыр кирәк булачак. Бу балалар радиосын һәм безнең композиторларыбыз өчен дә, менә авторлар өчен дә зур эш булачак бу. Чөнки анда спектакльләр дә булачак, анда җырлар да булачак, анда бәлки
дәресләр дә булачак. Башка жанрлар менә хәзер бу концепцияны эшләп бетергәч, шуңа күрә менә бу бәйге безнең өчен бу зур эшнең башы гына әле бу. Жырның канаты бар дип юкка гына әйтмиләр. Балачак жыры һәр күңелдә яңгырасын. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Наилә Нәҗипова, Татарстан яңалыклары.